Халыклар дуслыгы йортында Яков Емельянов исемендәге мәдәни үзәк ТССРның халык артисты, кабатланмас тавыш иясе Нәфисә Васылованың 80 яшьлек юбилеена багышланган «Үз илемдә» дип исемләнгән искә алу кичәсен тәкъдим итте. Кичә якын дуслар җыелышкач проекты кысаларында оештырылды. Кичәнең матур мизгелләре Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Анастасия Васильева, Нәфисә Васылова ансамбльгә кушылып һәм айрым башкаручы буларак татар халык җырларын һәм композиторларыбызның әсәрләрен Гөлҗамал, Тәфтиләү, Беләзегем йөзегем, Кәккүк, Киек казлар, Яшьлегем үзләре, Уралым, Яшьлегем тугае, Үз илемдә, әйтергә микән, әйтмәскә микән һәм башка бик күп җырларны зур осталык белән башкарды һәм киң җәмәгатьчелеккә танылды. Безнең җырчы җәкәү җырты һәм республика көрәшен оешмасы менә 3нче ел инде якын дуслар җыелышкач дигән проект алып бара. Теләче районының асыл кешесе, асыл көрәшене буларак, менә шулай итеп Нәфисә Васылованы без бүген зурларга күрсәтергә булдык. Бу бит алтын тавыш, ул бит бик сирәк тавыш. Ул табыш, ул хәзинә. Шуңа күрә менә андый талантларыбызны югалтмаска, барлап торырга, зурларга кирәк. Искә алу кичәсендә Теләче районы халкы исеменнән Теләче муниципаль районының башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Илдар Гениятуллин чыгыш ясады. Чынлап та бөек җырчы, ул безнең якташыбыз, біз аны белән бик горурланабыз. Ул Теләче районы Субаш авылында туган, үз көче белән сәхнәгә чыккан, үзенең тавышы белән халык мәхәббәтен яулап алган. Аны хәзердә беләләр, тыңлыйлар. Үткәнне белмәгәнне киләчәк юк дигән шикелле, үзебезнең шушы улы кызларыбызны, улларыбызны белергә тиеш, балаларга өйрәтергә. Нәфисә Васылова гомере буе татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә эшләп, татар җыр сәнгатен халкыбызга җиткерде. Халык арасыннан үсеп чыгып, җыр сәнгате күгендә балкыган, сирәк очрый торган моңлы тавышы белән тамашачыларның мәхәббәтен яулаган, энҗе бөртегедә якты, талантлы җырчы. Совет, татар композиторлары халкыбызның озын җырларын башкарып, Татарстанның төрле район авылларында, Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә чыгыш ясаган талантлы артист. Мин үзем кичкенәдән Нәфисә апаның менә шушы матур җырларын тыңлап үскән бала. Аның менә Кәккүген тыңлаганда инде безнең бөтен татар халкының менә шушы моңы, бөтен татар халкының киңлеге, татар табигатының, татар дөньясының, табигатының матурлыгы күз алдына килеп баса. Кыска гына гомер эчендә дә ул безнең халкыбызга үзенең исемен калдырды, үзенең матур моңлы җырларын безгә инде мирас булып калдырды. Концертта Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Крәншеннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле, Теләче районы Субаш авылыннан Нардуган фольклор ансамбле, Казаннан Казансу ансамбле чыгыш ясады. Кичәгә җырчының хезмәттәшләре, иҗаттас дуслары һәм аның иҗатын хөрмәт итүче тамашачылар чакырылган иде. Фәннур Хәсәнов, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.